Тапшыруны дәвам итәбез һәм безнең почтага килгән тагын бер җылы эчтәлекле котлау хатын укып китәм. Аны безгә Иске Кулатка бистәсеннән җибәргәннәр. Әлеге хатта мондый юллар бар. Безнең газиз әниебезнең бер туган сеңлесе Динә Әхмәт Сагыр кызы Галиуллова олы юбилеен каршылый. Аңа 80 яшь тула. Ул Ширдаклы районы Татар Кылмаюр авылында туып, бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә балалары янында гомер кичерә. Ул безнең апабыз буларак бик ачык күңелле, йомшак сүзле, һәр кешенең йөрәгенә юл таба белүе белән аерылып тора. Апабызны без нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Әниебез бакыйлыкка киткәч, ул безне тынычландыручы, юатучы иде. Һәр вакыт яныбызда булды. Без туган апабызны юбилее белән котлап, аңа беренчедән исәнлек, саулык, озын гомерле булып, безнең янәшәбездә бәхетле картлык кичерүен телибез. Кылган барча изгелекләре өчен аңа мең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Менә Динә апабызның юбилеена килдек. 80 яше белән аны тәбриклик әле дидек. Артка борылып карасаң, күпме юллар үтелгән, гомер йомгагы әкренгә сетелгән дә сетелгән. Сабый чаклар, бала вакыт, матур яшьлек еллары, мәктәптә укып йөргәннәр, гаилә корган аннары. Бу тырыш кыз һәр кайда да матур эшләр күрсәтә. Өлкәннәрдән үрнәк ала, яшьрәкләрне өйрәтә. Яраткан сеңелләренә апасы була терәк. Әле күпләргә булыша бу мәрхәмәтле йөрәк. Авыр чакта туганнарга син бит һәр чак таяныш. Шундый якын кешең булу әлбәттә зур куаныш. Башкалар турында уйлап, онытма тик үзеңне. Һәр вакытта күрсәк иде көләч, нурлы йөзеңне. Балаларың белән бергә бик бәхетле яшәгез. Хөрмәт белән тулып торсын сезнең тормыш кәсәгез. Кылган бөтен игелегең кире кайтсын үзеңә. Балаларың әнием дип карап торсын күзеңә. Юбилеең котлы булсын, сөенеп кенә яшә. Туганыбыз безнең белән бул син һәр чак янәшә. Иң изге теләкләр белән Иске Кулатка бистәсеннән сеңелләрең Гөлфия, балалары Рафаэль, тормыш иптәше Руфия аныклары белән, Наилә, тормыш иптәше Месут, балалары Рамил, Фәридә, тормыш иптәше Марс, балалары Руслан, килене Әлфия аныклары белән. Кадерле Динә апа, Иске Кулатка бистәсеннән сезгә дип, назлы котлау сәламе белән бергә матур җырда юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Nigə betti tüzəmələyim, əydə deyib dəşdi yürəgim. Bardım əli kərnimi tuğanıma, özü bir də kelmi demədim. Bəlkimi dərdə bəlmi birəvlərdə, nilər yazğan ikən kiləşək. Kimler gene tuğan iterken, biz biz tuğan itmesek. Belki de nerede belmi bir evlerde, niler yazgan iken kileşek. Kimler gene tuğan iterken, biz tuğan itmesek. Tuğanımның halin bildim әлі, көрішмәгән күпті гомерләр. Иңнәремнән таулар төшкән кебек, рәхәтләнеп калды күңелләр. Бәлкем нәрдә белми берәүләрдә, ниләр язган икән киләчәк. Kimler gene tuğan iter iken, biz
biz tuğan etmezsek. Şeyler birge kupten işlemegen eski terlik temeli toyula. Yazsın iken yazsın Xudayımız tuğan bilen birge bulurga. Belki nerede belmi birevlerde neler yazgan iken kileşek. Kimlergine tuğan iter iken biz biz tuğan etmesek. Kimlergine tuğan iter iken biz tuğan etmesek. Biz tuğan etmesek.